Хәерле көн. Без Камал театрында татарча тифлокомментарийлы спектакльгә багышланган матбугат конференцияны уздырабыз. Мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Наил Сәфәргалиев, республиканың сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен махсус китапханәсе директоры. Гөлүсә Закирова, сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен махсус китапханәнең оештыру методик эшчәнлек җитәкчесе. Марсель Гайфуллин, республиканың күрмәүче яшьләр оешмасы рәисе. Һәм Нияз Игламов, Камал театрының әдәби бүлек җитәкчесе. Безнең монда килүебезнең информацион сәбәпчесе дип әйтик инде Камал театры. Шул сәбәпле беренче сорауны Нияз Игламовка юллыйм. Ни өчен менә сез нәкъ менә Килмешәк спектаклен сайлап алдыгыз һәм ни өчен тифлокомментарийлы спектакль оештырырга булдыгыз? Исәмсез беренчедән хәерле көннәр. Килүегез өчен рәхмәт. Чынлап та монда ни өчен оештырырга булдыгыз дип сорау ничектер минемчә бик сәер яңгырады. Чөнки без бөтен кешеләр белән менә сукырларга һәм начар күрүчеләргә ярдәм итәсе безнең бик килә. Һәм бу инде безнең изге бурычыбыз. Һәм әгәр менә техник ягы мөмкинлек бирә икән, димәк без андый чараларны оештырырга тиешбез. Ләкин әлегәчә безнең зур сәхнә техник мөмкинлекләр сез сорадыгыз ни өчен Килмешәк спектакль дип. Чөнки беренчедән ул яңа спектакль һәм ул кече сәхнәдә бара. Зур сәхнә әлегә без ул чараны оештыра алмыйбыз. Киләчәктә бәлки без анда да ниндидер менә тагын бер канал оештырырбыз, чөнки безнең анда 2 канал бара хәзер. Рус теленә тәрҗемә итү синхрон рәвештә һәм инглиз теленә. Аның өчен махсус 3нче каналы кирәк. Менә шушы комментарийлар өчен. Менә шулай. Һәм әлбәттә ул безнең бик яхшы спектакль, бик шундый яхшылыкны күрсәтә, мәңгелек темаларга багышланган. Һәм минемчә аның жанры бик туры килә. Ул шундый моңсу драма, моңсу комедия һәм минемчә без генә түгел, оештыручылар да аны сайлаганнар. Шул сәбәпләрдән чыгыптыр. Һәм без бу эшне әлбәттә дәвам итәчәкбез. Менә бу сезонда шушы менә Килмешәк спектакле белән һәм башка бәлки спектакльләр белән ул инде нидән ничек әйтим, ул бездән генә тормый, чөнки без бит үзебез оештырмыйбыз менә шушы комментарийларны. Ләкин без минемчә ике куллап риза шул эшне дәвам итәргә һәм бөтен мөмкинлектән чыгып ярдәм итәргә бу кешеләргә, безнең тамашачыларыбызга. Рәхмәтме? Юк. Алга таба сораулар булса җавап бирерсез. Алга таба Гөлүсә сездән сорыйсы килгән иде. Менә бу спектакль ул никадәр дәрәҗәдә кыен бирелә менә тифлокомментарий өчен, чөнки анда бит инде төрле менталитеттагы кешеләрне күрсәтергә кирәк. Һәм гомумән җиңел спектакльләр, авыр спектакльләр бармы тифлокомментарий өчен? Хәерле көн, исәнмесез. Мин Ниязны әзгенә дополнять итеп, тагын әйтеп китәсем килә безнең бу спектакльләр турында. Менә көзге яңа сезон матур гына ачылып китте. Яңа премьералардан көтелә. Яңа премьералардан тыш тагын әле безнең спектакльләрдә яңа мөмкинлекләр белән дә ачыла. Шушы спектакль беренчедән беренче тапкыр Татар дәүләт академия театрында без шушы спектакльне керттек, Килмешәк спектакле. Безнең бу спектакльгә тифлокомментарий әзерләү сәнгать, фән һәм спорт дигән фонд ярдәме белән яңа караш программасы кысаларында алып барыла. Шушы кысаларда алып барыла. Безнең тарафтан Республика сукырлар һәм начар китапханәчеләр һәм Камал театры белән берлектә без театрларга шушы юнәлешкә ачык булулар өчен бик рәхмәтлебез. Һәм менә шулай матур гына кирип китәбез. Инде спектакльгә килгәндә спектакль әзерләү буенча, тифлокомментарий әзерләү буенча минем бу икенче тапкыр тәҗрибә инде. Беренче тәҗрибә безнең Кариф театрында барадыр. Килмешәк менә аның белән чагыштырганда ул бераз авыррак булды, чөнки ни өчен
ул бер карасаң үзе гади дә, икенче караштан ул анда визуаль образлар бик күп. Ул спектакль дәверендә күрә торган кешене дә шундый киеренкелектә тота торган спектакль. Һәм менә монда тифлокомментарийны әзерләнгәндә күрмәүчеләргә аңлаешлы булсын өчен нинди алымнар кулланырга, тифлокомментарий бирүнең бит әле кагыйдәләре дә бар. Шул кагыйдәләрдән тайпылмыйча нинди алымнар кулланып эшләү шул яктан бу бераз минем өчен авыррак булды. Чагыштырып әйткәндә. Һәм барыбер аңлатып китсәгез иде, менә тифлокомментарийның нәрсә икәнен кеше аңласын өчен ничек итеп менә берәр мисал китерә алмассызмы икән сез? Менә ничек уза ул? Кеше аңласын өчен тифлокомментарий ул спектакльләрдә генә кулланмый, гомумән ул визуаль сәнгатькә кагылышлы термин. Күрмәү без бит инде менә күрәбез, күреп спектакльне дә аңлый алмыйбыз. Тифлокомментарий менә ул визуаль образларны кыска, шул ук вакытта матур да иттереп бирү, аңлатма бирү. Комментарий, тифло ул сукыр дигән сүз, комментарий инде. Театр барышында мин актерлар паузалары сөйләшмәгән арада мен менә шушы визуаль образларны аңлатып барачакмын. Монда әйткәндә шул ук вакытта мин спектакльгә мишәйтмәскә дә, комачауламашка да тиешмен. Безнең монда төп сәнгать спектакль. Тифлокомментарий мин шушы үземнең эшемдә инде әкрен генә, матур итеп кенә аңлатып барырга тиеш. Ягъни инде менә кем кайда басып тора, һәм аның эмоцияләре булар барысы да аңлатыла, име? Барысы да аңлатыла. Ул менә әле безнең бу термин һәм бу шара кирип кенә китеп бара. Шуңа күрә бераз аңламаучылык та бар бу ниде. Тифлокомментарий аны әдәби әйбер дип кабул итәләр. Бу әдәби әйбер түгел, бары тик менә спектакль өчен, сюжет өчен важный булган дип әйтим инде. Җирләрен аңлатып бару. Анда менә мәсәлән кулын күтәрде, тегеләйтте дип ансын әйтеп тормасаң да булай. Бары тик сюжет линиясе өчен мөһим җирләргә генә игътибар ясап, шуларны гына ассызыклап аңлатылып бара. Рәхмәт. Наил әфәнде, сездән сорыйсы килгән иде. Микрофон кабызгыч. Менә бу тифлокомментарийларның әһәмиятен әйтсәгез иде. Моны ничек кабул иттеләр күрмәүчеләр һәм сез үзегез моны ничек кабул иттегез? Мин әзрәк тарихтан башламакчыйм. Күптән инде Советлар Союзында, безнең Татарстанда да, Казан радиосында, Татарстан радиосында да театр алтында, микрофон алтында театр дигән тапшырулар барадыр елек. Ул бик зур популяр иде. Бигрәк тә өлкән кешеләрдә, күрмәүче белән начар күрүчеләр арасында бигрәк тә. Чөнки бу театр булганда, анда бит баручы артистлар нишлиләр иде. Әйтик, анда егет сөйләшә кыз белән, кыз нәфрәт белән карый аңгар. Әле уңай карыймы аның сүзләренә. Аны бит былай гына утырсаң, белмисең. Ә менә шул комментарий инде, тифлокомментарий күзәтеп баручы була инде ул артист, я тифлокомментатор. Менә шуннан күзәтүдән шуннан аңлыйсың инде. Нәрсә бара сәхнәдә, ничек киенгәннәр кешеләр анда, бер төркем кеше кертәм анда, бер-ике генә кеше утырам анда сөйләшәләр. Анда нәрсә, алар сөйләшкәндә нинди пейзажлар бар, нәрсә бар, кыскача, аны шуны әйткәч шулай җитә ул күрмәүчегә. Аны бит теге футболдан да шулай комментатор радиодан күрмәүчеләр бик тыңлыйлар, яратып радио комментатор. Чөнки менә шуннан ул аны аңлый нәрсә барганын әйтик футбол кырында, я әйтик менә монда сәхнәдә. Шунда сәхнәдә ничек булганын бөтенесен анарсың кеше инде аңлап үзенең фикерен шуннан төсе инде белә, нәрсә булып чыккан, ничек булып чыккан, нәрсә бара анда, нинди хәлләр бара бу сәхнәдә дип менә шуннан инде театр турында аның уңай мөнәсәбәте була. Ул аны нәрсә икәнен аңлый башлый.
Әйтергә кирәк, безнең бу спектакльләр менә балалар өчен булды, Эдвард. Балаларга бик шаты, ата-аналарына да шаты. Аннан без алар белән сөйләштек инде, менә гаиләләрендә аларны кайткач әле тагын алар искә төшеп, аны турында сөйләшкәннәр, нинди тәэсир иткәнен, анда нәрсә булганын, бөтенесен бик балаларга бик ошаган иде. Менә монда Галиәсгар Камалы безнең зур театрыбыз инде, иң зур театрыбыз, иң абруйлы театрыбыз. Шунда инде менә беренче тапкыр аны үткәрсәк, Алла бирсә, бу спектакльне бик зур тантана, бер зур вакыйга булачак ул. Бик тантаналы хәл булыр дип уйлыйм мин. Без аны бик дулкынланып көтәбез инде бу очрашуны. Рәхмәт. Менә Марсель әфәнде, сездән сорыйсы килгән иде. Менә сез Кореев театрында спектакльне карагансыз, Тифло комментарийларны, сезнең хис кичерешләрегез нинди бу спектакль турында? Хәерле көн. Әйе, мин бу театрны карадым. Һәм мин әйтәсем килә, әгәр дә менә шушы Тифло комментарий булмаса, бу театрда бу спектакль күрмәүче кешегә ул аңлашылмас иде. Чөнки театр бу спектакль бик шундый русча дип әйтсәк, яркий, шундый менә мотор, анда движениелар күп, анда төрле менә уеннар, сикерүләр, менә шушы ул инде шул Эдвард исемле куян турында барды бит инде, уенчык турында. Ул уенчык белән нәрсә эшлиләр, аны биетәләрме, селкетәләрме, аталармы, моны күрмәүче кеше күрми. Монда инде электән үк без театрларга йөрергә яратабыз. Шулай менә Галиәсгар Камал да безгә, Аллага шөкер, билетләрне биреп тора, ел сайын йөрибез. Кәрим Тинчуринга да менә Кореев театрындагы шушы спектакльне карагач, Тифло комментарийны ишеткәч, без инде бу спектакльне аңлыйбыз. Элек безгә кешедән сорарга туры килә иде. Үзебезгә әйтик, берәр сопровождающий алып барып, туганнарны, якыннарны, дусларны алып барып, ул безгә инде кулакка сөйләп торырга тиеш иде нәрсә булганын. Бу беренчедән комачаулый бит янәшәдә утыручы кешегә. Янәшәдә утыручы кешегә комачаулый. Аннарсын үзенең дә спектакльне карыйсы килә, әмма ул сиңа аңлатырга мәҗбүр. Ә менә бу инде шушы Тифло комментарий безгә бу театрны тулысы рәвешендә бу спектакльне аңларга мөмкинчелек бирә. Әлбәттә бу беренче спектакль иде, балалар өчен спектакль булса да, ул спектакльнең менә шушы спектакльне сайлап алу мин саныйм бик яхшы булды, чөнки аның мәгънәсе дә, ягъни кешелеклек турында, начарлык, яхшылыкны да бик аңлатып бирә. Аннарсын әйтерем, безнең бит күрмәүче балалар да күп. Күрмәүче балалар күп. Безнең Казанда махсус мәктәп бар, балалар өчен балалар бакчасы бар. Республика буенча да барлыгы 4 мәктәп. Шуның өчен балалар өчен дә бу театр бик кызык. Аларга менә шушы мәдәни тормышка кирип китү бик кирәктер. Хәзерге бүгенге инде Галиәсгар Камалдагы булачак театр инде спектакль бу инде безгә яңадан бер, наверное, яңадан бер зур уровеньга менү дип саныйм. Аннарсын менә шушы театр бу спектакль булганнан соң Кореев театрынан миңа бик күп кеше мөрәҗәгать итте. Ә менә бу театрда Тинчуринда оештырып булмас микән, Галиәсгар Камалда да оештырып булмас микән? Ничек менә шушы театрны карарга телибез. Хәтта менә иртәгә булачак спектакльгә руслар да барырга тели. Әмма кызганча каршы русча комментарий әле юк. Менә шул әле. Минемчә, монда бер нинди авырлык юктыр.
рус телендә дә тифлокомментарийларны ясарга шулай ук. Авырлык юк, аны техник яктан безнең дөрестән дәген эшләргә була. Без башта шулай дип уйлаган идек, шулай эшләрбез дип. Безнең Казанда тифлокомментаторлар икәү, мин генә түгел, тагын минем бер коллегам, хезмәттәшем Айсылу Валиева. Без бергә быел укып кайттык, шушы һөнәргә инде өйрәнеп, серләренә өйрәнеп кайттык Мәскәүдә президент гранты кысаларында. Но монда әле безнең Айсылуның әзрәк башка без бит тифлокомментатор андый һөнәр юк бит әле ул. Безнең моннан тыш төп эшебездәген бар. Айсылуның башка төп проектларда эшләве һәм моңа вакыты булмауга пока терәлеп калды. Бу нидә, киләчәктә бәлки булыр дип уйлыйбыз. И аннары соң шулай ук бүлмә мәсьәләсе дәген анда безнең ике тифлокомментатор ике аерым бүлмәдә утырырга тиеш, бер-берсенә камашырга тиеш түгел, но эшләп бетерергә була дип уйлыйм мин. Милли театрларда моны эшләр өчен мөмкинлек бар. Без менә ни өчен без шундый сорауларда булды безгә, ни өчен сез Кариф театрыннан башладыгыз, Камалдан түгел, Камал бит инде ул безнең баш театрыбыз дип. Безнең моңарчы техник яктан мөмкинлекләр булмады. Чөнки Камал театрында анда русчага, татарча һәм английскийга татарчадан тәрҗемә алып барыла. Ике каналдагы наушникларда алып барыла. Безнең менә быелдан шундый мөмкинлегебез булып чыкты. Шушы программа кысаларында алда әйтеп киткән Яңа караш программа кысаларында фонд безнең үзебезгә китапханәгә шушы җиһазларны алып бирде һәм без үзебезнең җиһазларыбыз белән килеп шулай үткәрәчәкбез бу юлы. Шушы мөмкинлеге дә чыкты. Шуңа күрә рус театрларында алып барасыңмы дигән сораулар бар. Чөнки рус театрларында моны алып бару өчен әле безнең мөмкинлек юк иде. Анда ул җиһазлар юк моңарчы. Татар театрында анда тәрҗемә тәҗрибәсе бар бит инде безнең. Шушы ук җиһазлар белән без моны эшли аладыр. Шуңа күрә иң беренче шулай башлап кителде бу эш. Киләчәктә Алла бирсә рус телләрендә дә булыр дип үмитләнеп калабыз инде безнең алдан бераз сөйләшеп рус төзү белән Яшьтәңачлар театры белән алдан бераз сөйләшенгәнлек бар. Без бу шушы эшне башлап җибәргәндә төрле театрлар белән сөйләштек, бераз сөйләшкәнлек бар безнең. Киләчәктә дәвам итәрбез дип уйлыйм. Рәхмәт, Нияз, сезнең сүзегез. Юк, мин бер җөмлә генә әйтәсем килә. Минемчә менә әлегә кайбер моментлар эшләнмәгән булса, барыбер без менә бөтенебез җәмгыятьчелек, ниндидер матур хәрәкәт каршында торабыз. Һәм киләчәктә менә ул эш минемчә ул бөтен яклардан да төгәл булачак дип уйлыйм. Чөнки мин ул кыенлыкларны аңлыйм. Ни өчен мин сорау бирдем менә мәсәлән, рус театрларда хәзер синхрон тәрҗемә өчен аппаратура юк. Менә бу эшләрне начар күрүчеләр өчен аны тик милли театрларда, тик татар театрларда гына эшләп була әлегәчә. Шуңа күрә безгә бик күп, дигәндәй күп, бер 15-20% урыс тамашачы килә. Шул якта аларда да сукырлар да, начар күрүчеләр дә бик бар. Шуңа күрә мин аның турында ничектер кузгаттым ул сорауны, ләкин минемчә бу изге эш һәм аны бөтен яктан без ярдәм итәргә тиешбез бөтенебез. Менә шул. Тагын өстәп шуны әйтәсе килә, безнең менә шушы һөнәргә ияреп кайтып, Сукырлар китапханәсендә безнең максатыбыз менә шушы тифлокомментарийны безнең республикада кертеп җибәрү. Бәлки без аны тора-бара бу эш белән, чөнки безнең төп эшебез бар, башка яңа юнәлешләрдә килеп бара. Без үзебезнең тарафтан яңа юнәлешләрне күзәтеп барырга һәм аларны кертергә тырышабыз. Менә шушыны кертеп җибәреп, бәлки ул кайчанда булса безнең республикада шушы яңалык булмас, менә шулай пресс-конференция җыя торган нормага әйләнер. Безнең максатыбыз шулай, шуны кертеп җибәрү. Бәлки һәр театрда аннары соң үз тифлокомментаторлары пайда булыр. Безгә менә шушы
эшчәнлекне башлап җибәреп, әле хәзерге вакытта барыбер тифлокомментарийның нәрсә икәнен аңлап бетермәүчелек бар. Шушыны аңлатып, кертеп, эшләп җибәрү безнең максатыбыз. Китапханәнең дәгән, минем дәгән тифлокомментатор буларак укып кайтып. Менә мәсәлән бит Мәскәүдә Безруков театрында, губерния театрында, анда штатта 2-3 тифлокомментатор бар. Моны эшләргә була дип уйлыйм мин. Бик репертуарда булмаган, кирмәгән артистлар бар бит, алар дагын өйрәнеп эшли ала дип уйлыйм. Рәхмәт. Сорауларыгыз. Рәхмәт. Оештыручыларга сорау менә бу аңлавымча хәзер одноразовый акция булмый бит инде. Килмешәк спектакле булган саен һәрберсендә шул ук тифлокомментарий дәвам итәчәкме? Һәм безнең бит инде күрмәүчеләр Казан белән генә шикләнми, бөтен республика буенча. Аларга бу спектакльгә килү өчен ниндидер әйбер каралачакмы? Менә башка тапкырларда яки театр үзе барамы аларга, яки күрмәүчеләр үзләре Казанга киләме? Менә бу бер тапкыр ул тифлокомментарийның аның битен Гөлүсәнең шактый эш башкарган, аны эшләп. Алга таба менә шушыны без киңрәк ничек куллана алабыз менә шушы эшне? Безнең хәзер сөйләшенгәнлек буенча шушы тифлокомментарий эшләнде. Мин шушы эшләнгән тифлокомментарий буенча русча әйткәндә инде ул прямой тифлокомментарий алып барачакмын спектакльдә. Һәм безнең сөйләшенгәнлек буенча шушы спектакль безнең әлегә яңа елга хәтлек ай сайын кабатланачак. Именно менә шушы килмешәк. Районнар дигәннән безнең пока без бушка 20-30 билет бушка даган җыябыз. Шулай ук бит күрмәүчеләрнең дә төрлесе бар, үзе сатып ала алмый торганы бар, үзе финанс дәрәҗәсе аңа мөмкинлек бирә торганнары да бар. Теләгәннәр үзләре сатып алып та киләчәкләр. Безнең менә нигә Кариф театрында булганда районнардан даган берничә кешеләр килде. Шулай итеп теләгән кешеләрне без хәзер җыячакбыз. Бәлки районнарда да кызыксынып алып килерләр, без каршы түгел. Алга таба инде бәлки башка спектакльләрдәге репертуарны күбәйтә барырбыз. Гастрольләргә килгәндә, әгәр дә безгә менә Чаллыда күптән түгел генә безнең бер чарабыз булды. Чаллыда булачакмы дип шундый сорау дагын бирделәр. Мәсәлән, әгәр дә труппа бара икән, каяда булса гастрольгә, анда минем барып кайтуым бер 2 көнгә, наверное, җибәрер дип уйлыйм. Шулай бит ул проблема түгелдер дип уйлыйм мин. Марсель, сезнең дә әйтәсегез. Минем бер тәкъдимем бар иде, менә шушы спектакль хакында. Бу спектакль бит инде һәр вакытта тифлокомментарий ясалмаячак. Ягъни ул ясалса, менә ай сайын ясалыр ул 4-5 мәртәбән, 10 мәртәбән. Әмма менә шушы спектакльне халыкка яхшырак җиткерү өчен менә шушы тифлокомментарий белән яздырып, безнең китапханә фондына кертеп булмас микән? Менә шундый минем тәкъдимем бар иде. Бу инде аннарысын күрмәүчеләргә шушы спектакльне алып, инде тыңлау мөмкинчелеге булыр иде. Менә шундый тәкъдим минем. Наил Ибрахимович, мондый мөмкинлек бармы? Андай мөмкинлекләр бар, ләкин монда әйтергә кирәк, ул аны инде күптән аның белән без файдаланабыз, эшлибез шулай. Ләкин монда бит әле бүтән нәрсә бар, җәмәгать. Халыкның театрга җырисе килә. Күрмәүче кешеләр безнең җәмгыятьтә халык арасында катнашырга, эшләргә җырырга тиеш. Катнашырга бөтен чараларда. Менә шулай ул. Монсын инде без әйтик, районнарда, ниләрдә, бөтен җирдә әле комментарий театрларны әлбәттә ясап булмый. Америкада нидә дә ул юганда бер 10-15% эшләнә шул кинотеатрлар, мюзикллар, оперетталар, опералар, анда бөтенесе чит илләрдә. Бездә әле ул кирип кенә бара шундый эшләр. Безнең әле профессионал комментаторларыбыз да юк, һәрбер спектакльне инде күрсәтергә. Менә киләсе елга без эксперимент итеп, без
ике атналык ярышчалыда очраштык башкорт язучылары белән, шагыйрьләре белән, күрмәүчеләр арасында. Безнең анда диаспора бар, башкортлар алар арасында очрашканда. Шул вакытны фикер туды безнең. Менә Камал театрымы, я гастроль белән килә икән ярышчалыга. Шул вакытны я андагы театрны спектаклен эшләп ясарга карарга, теге елга шулай эксперимент ясамакчы булабыз. Шунда я Камал театрымында, я Чаллының үзенең театрындамы шул бер спектакльне башларга. Әйтергә кирәк, безнең ике кеше генә әле. Алар һәрбер кеше үзенең әле ул гына эше түгел. Аларның бүтән эшләре бар. Шуңар күрә безнең комментаторлар күбәйрәк булырга тиеш. Аннан соң һәрбер спектакльгә билетлар алу ниләр өчен безнең әле спонсорлар белән дә, бүтәннәр белән дә бик зур эшләргә кирәк. Сукырлар яшмәсә дә без булай уйлыйбыз инде киләчәктә күрмәүчеләрне менә районнардан, ниләрдән безнең Камал театрына килеп, Кәрим Тимчурина килеп театрны карыйлар бит. Безгә дә шулай мөмкинлек бар. Безнең районнарда күрмәүчеләр күп тора, начар күрүчеләр. Әкренләп аларны менә монда Казанга алып килеп, шул аларга махсус спектакльләр, үткән спектакльләрдә һәрберсендә махсус группаларны җыеп алып килеп, аларны да менә монда катнашсыннар дип. Шулай итеп, алар арасында, ул күрмәүчеләр арасында, начар күрүчеләр арасында бик күп мәгълүмат булырга тиеш. Алар белерләр, шундый спектакльләр күрмәүчеләрдә, начар күрүчеләрдә бар икән дип, аны популярлаштырырга кирәк булыр. Безнең бик зур эш бала, Сукырлар оешмасының, аннан соң менә безнең театрлар белән шундый элемтә белән һәр әйтергә кирәк, безгә кешеләрне районнардан, ниләрдән алып килергә транспорт кирәк, ни кирәк, аны үзебез генә хәл итә алмыйбыз. Спонсорлар кирәк, волонтерлар кирәк. Ул бик зур җәмгыять эш булырга тиеш. Шуңар күрә менә шул эшне без уйлыйбыз инде, әкренләп шулай җайга кертергә дип уйлыйм. Һәрбер спектакльне әлбәттә күрсәтә алмабыз. Аена берне булса да хезмәткәрләрне җибәреп булмый эштән, аларның үзләренең тагын эш бүтән эшләре бар. Шуңар күрә киләчәктә тагын өстәмә группа иратсак без Мәскәүдә, аларның группасы зурайырга тиеш, тәҗрибә җыярга кирәк безгә. Шуңа күрә аны бик әйбәт иттереп, бик әйбәт кенә җәеп җибәреп бу эшне, шулай көн саенга безнең күрмәүчеләр өчен бу гади түгел инде, ул театрга җыру әйтер еш булырга тиеш уйлыйм мин. Ул күрмәүчеләр арасында бик файдаланырга тиеш. Театрны безнең күрмәүчеләр бик ярата. Безнең татар спектакльләрен халык безнең бик ярата. Шуңар күрә күрмәүчеләр арасында да бик популяр татар спектакльләре. Аны менә шулай иттереп без халык арасына керербез. Алар әйтергә кирәк, күрмәүчеләр килә башласа, алар бит үзләре генә килми, балалары белән килә, иптәшләре белән килә, ата-аналары белән килә. Шулай итеп безнең гаилә белән җыру театрлардан ниләрдә менә ул традицияны тудырырга кирәк булыр. Менә ул бер тагын бер кичкенәгә булса да адым дип уйлыйм, менә бу шушы юнәлештә эшләргә безгә. Ләкин бөтен күрмәүчеләрдә бөтенесе дә җиткәч, бөтен халык өчен чыннан да бу театрлар, халык театрлары, алар булай да халык театры халык арасында бик популярлыгы үсәр дип уйлыйм мин. Халык тагында күбрәк җырып башлар театрларга. Күрмәүчеләрдә, таза кешеләрдә бөтенесе бергә. Ул әйтергә кирәк, гуманизм ягында да бик әйбәт нәрсә. Бөтен яктан да, финанс яктан да, безнең җәмгыятьтә дә бик әйбәт атмосфера, психология уңайлы психология атмосфера тудырырга да бик файдалы эш булыр ул. Марселның тәкъдименә бераз өстәп тагын шуны әйтәсе килә, безнең чынлап тагын спектакльләргә ихтыяҗ һәм бик зур. Безнең әле моңарчы говорящий китап дип әйтәм инде мин, аудио форматта заманында безнең китапханәдә театрлар антологиясе эшләнгәндә иде. Алар кассеталарда, хәзер кассеталар безнең чыгып китте.
менә 2нче елга театр елы булып игълан ителү, шушы театрлар белән эшләү һәм шушы юнәлештә эшләүгә тагын да бер этәргеч булыр. Монда әле аларны эшләүне, видеоны куюны монда авторлык хокуклары мәсьәләсе дә бар, Марсель. Чөнки менә ансын ул яктан, наверное, театрдан җавап бирерләр дип уйлыйм. Менә әлегә Марсель тәкъдим ясады бик әйбәт теге спектакльләрне фондка безнең кертергә, аннан соң күрмәүчеләр арасында таратырга. Гражданский кодекс бар, анда автор неләре бар әле, правалары бар дигән шикелле. Ул мәсьәләләрне чишергә безгә кирәк. Аларны без ул спектакльләрне ясасак, аны махсус ЛКФ запись ясарга кирәк, ул коммерция белән файдаланмаска тиеш. Андый менә шундый мәсьәләләрне чишергә була, аларны чишкәч кенә без аларны бу спектакльләрне халык арасында, күрмәүчеләр арасында тарата алырбыз. Әлегә юк. Рахмат. Нелер хокуклар турында? Бездә берничә хәзер официаль рәсми рәвештә салган язмалар бар спектакльләрнең. Әлдермештән Әлмәндәр, мәсәлән, Телсез күке, тагын берничәсе. Аларның смежный права дигән нәрсә бик авыр, без бик озак менә шул хокуклар өчен эшләргә туры килә. Шуңа күрә ул бик тиз процесс түгел, ләкин барыбер без аларны кайчан да булса эшләп бетерербез. Әлегәчә менә булганнарга менә шушы тифло комментарий ясап, нитепме, мин гомумән уйлыйм, киләчәктә приложение булып чыга менә сотовыйлар өчен. Менә шушы тифло комментарийлар белән аларның да булуы бик ихтимал, һәм башка теге заманча ысуллар белән без ул юлны дәвам итәрчәкбез. Менә бу сезнең бу әйткән сүзләрегез мине бик шатландыра. Аны белән ул яктан эшләсәк бик зур эш булыр ул. Ул Россия күләмендә дә башланган, әле бик әкрен бара. Аны менә без Татарстанда да аны эшне киң җәеп кенә җибәрсәк, бик әйбәт булыр ул. Татарстан безнең бөтен яктан күрәсез Россия күләмендәге башласа каты китә, алга чыга. Менә ул эштә дә безгә, без уйлыйм инде, бөтенебез бергә алып ул эшкә керсәк, ул эшне без әйбәт кенә ул эшне җәеп җибәрә алабыз дип уйлыйм мин. Менә минем әйтәсем килә бу приложениелар турысында. Хәзер Мәскәүдә тифлокомментирование дигән шундый приложение бар. Ул кинотеатрларга кергәч, кеше телефон белән керә дә, телефонын тоташтыра да, шушы киноны алдан язылган рәвештә карый ала. Әгәр дә безнең инде бу приложениены ясарга теләкләре булса, шул ук Татарстан безнең дәүләте, Татарстан Республикасы безгә ярдәм итсә, әйтик, дәүләт театрларда каршы килмәсә, бу приложениены ясауда безнең китапханәдә, менә безнең һәм яшьләр оешмасы үзенең көчен куяр иде тестированиедә да, чөнки без мондый приложениеларны уже тестировать итәбез. Әгәр дә менә шундый мөмкинчелек булса, без ярдәм итәргә әзер. Бу мәсьәлә буенча булганын әйтмәкче мин. Ул чит илләрдә күп кинолар, компаниялар, Америкада да закон бар, яңа киноларга тифло комментарий белән чыгаралар. Ләкин ул театрларга керми. Чөнки театрда тифло комментарийны язып, нитеп кенә булмый, һәрбер спектакль үзенчәлек ул. Анда бөтен нәрсә үзгәреп тора, аны без театрда алай эшли алмыйбыз. Мин дә әйтергә теләдем шулай ук. Чөнки театр ул тере сәнгать. Бүген шул ук спектакль импровизация белән барса, озаграк барса, монда приложение эшләмәс. Мин язмалар гына турында менә сүз алып бардым. 6-7 һәрбер татар театрының үз язмалары бар, запислар бар, спектакльләрнең. Аларга менә шу приложение ясап була. Ә инде тере сәнгать, ул тере сәнгать. Аңа әлбәттә тере тифлокомментатор кирәк булыр. Сездән ул яктан бушатмас. Театрның бит гафу итегез инде, уйлыйм сезне. Не сүзегезне. Спектакльгә барасың, менә 2 тапкыр барасың, иеме? 2 төрле. Кино бит ул бер төрле тыңлыйсың аны.
Шуңар күрә мен кайсы вакытны яратадыр элек менә татар спектакльләр Шавкат Биктимировлар уйнаганнардан иләрдә хәзер кызганычка каршы вакытта ничек булмый инде элек күп җырлыйдыр җырып булмый. Һәрбер артист үзенчәрәк уйный, һәрбер труппа, һәрбер группа үзенчәрәк үзгәреш була. И шуңар күрә үзенең нәрсәдер менә урыслар әйтмәште изюминкасы була. Менә шуны ул театрда гына була, ә кинода алай булмый. Шуңар күрә менә шул нәйтеп сүзне генә дәлилләп әйтәм инде. Siz de şulay әйтәсез, рәхмәт, дөрес безнең бер фикер булды әле Аллаһка шөкер. Рәхмәт. Стептан шуны әйтәсе килә, безнең 2018 елда президентның указы чыкты, дәүләт субсидиясе белән чыга торган кинолар, алар уже тифлокомментарий белән чыгарга тиеш. Минемчә, бу театрларга дагы барып җитәр дип уйлыйм. Киләчәктә. Һәм шуны әйтәсе килә, менә нигә интернетка кую турында сүз чыгылды. Безнең 15 октябрьдә фондның шушы программаның особый взгляд яңа караш программасының интернет порталы ачылачак. Шушы порталда сукырлар мәсьәләсенә караган төрле вакыйгалар, төрле юнәлешләр яктыртылачак һәм монда Россиядагы иң эре тифлокомментарий белән алып барыла торган онлайн кинотеатр булачак. Безнең шушы порталның тәкъдим итә кичәсе безнең Казанда да үтәчәк. Ноябрь аенда әле алдан хәбәр ителер, пока планлаштырып торабыз шулай. Аннан да карап булачак. Әгәр дә инде без шулай эшләп китсәк, спектакльләрне эшли алсак, анда да куя алырбыз дигән өмет бар әле безнең. Рәхмәт. Сезнең сорауларыгыз бармы? Рәхмәт. Кино буенча 19 елдан уже төшкән кинолар безнең тифлокомментарий белән булачак. Татар кинолары шулаймы? Дөрес аңладыммы? 18 елдан бугай әле ул. Юк, бу ел бит инде уже кинолар чыкты. Ну, менә бу муллага, аларга бөтен тифлокомментарий таштырылачак. Шулай чыгарга тиеш аны кино. Дәүләт киноларына, ләкин я бюджеттан эшләнгән киноларга. Хәзер чыккан киноларга да уже тифлокомментарий эшләнәчәк. Булырга тиеш. Менә ул ничек дәрәҗәгә эшләнә микән, ансын әле без белмибез. Кино өлкәсендә әле безнең эшләгәнебез юк. Бу бәлки безне чакырсалар, бәлки үзләре эшләрләр, шулай безнең Мәскәүдә тифлокомментаторлар бар. Татар теллеләр әле пока Россиядә юк генә, но бәлки үзләре эшләрләр тоже. Но эшләнергә тиеш. Россия күләмендә еш ундай хәзер, ләкин әйтәм мин, коммерцияль булмаган кинолар ул. Дәүләт компаниялары, нигә компания эшләгәндә генә. Афойтыгыз, бу хәзер тифлокомментарий менә безнең опера, яңа милли опера чыкты бит инде, менә безнең эстрада концертлары бар. Аларга да кулланыла аламы ул һәм алар турында нәрсә уйлыйсыз? Тифлокомментарий ул бик киң төшенчә. Безнең Мәскәү тәҗрибәсе буенча, башка регионнар тәҗрибәсе буенча Мәскәүдә берничә операда тифлокомментарий алып барыла. Операдага да эшләп була. Опера ансы, конечно, балетлар, опералар, аларга да була цирк, төрле-төрле. Балетка булмый инде, операга була. Ну, теория буенча була, эшләнүе буенча инде. Әлбәттә ул авыррак. Бүтән циркларда да кулланып була, концертларга да аны кулланып була, но менә практикада эшләп җиткерү монда инде киләчәккә кайтып кала хәзергә. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Менә Гөлсә, сез әйткәнегез, Татарстанда 2 тифлокомментарий дип, сездә мәгълүматлар бармы? Россиядә күпме ул? Россиядә менә без узган ел безнең курс укыганчыга кадәр хәзерге көндә 30лап тифлокомментатор бар иде. Иң күренекле тифлокомментаторларның берсе ул Ирина Безрукова. Аларның шушы юнәлешне күтәреп чыгулары менә бу юнәлеш. Сергейна хатынышты. Менә алар Камал театрында күрсәткәннәр дә иде 2013 елда буга ялгышмасам. Өндүртмә менә шул елларда күрсәтелде дигән. Менә аларның кушылып шушы юнәлешне күтәреп җибәрүләре шушы проблемага дип әйтим инде, игътибар бирүгә бик зур юнәлеш булды.
хәзергә 30, Википедиядан карап тифлокомментатор дип язсагыз, анда тифлокомментаторларның исемлеге чыгарга мөмкин. Шулай ук менә Особый взглядның порталында дагы бөтен тифлокомментаторлар турында мәгълүмат булачак. Хәзерге көндә Россиядә 50ләп тифлокомментатор эшли. Моңарчы менә 30лап Мәскәү һәм Петербургта гына иде. Узган ел безнең Мәскәүдә Бөтен Россия Сукырлар җәмгыяте каршында шундый институтыбыз бар, Реком. Ул Россиядә бердән-бер тифлокомментаторлар әзерли торган институт. Шушы безнең институт шундый программа эшләп, президент грантын оттылар һәм шушы программа кысаларында безнең уку мөмкинлеге туды безгә. Без шушы программа кысаларда укыдык. Шулай ук безнең анда 30 кеше иде. Миллионник города миллионниклардан инде җыйдылар. Казаннан безнең 2 укыдык без. Беребез мин менә грант кысаларында үттем. Айсуны безне укытырга фонд ярдәм итте. Шушы фонд ярдәме белән укыды. Шулай итеп, киләчәктә бу юнәлешне безнең фонд тагын бик поддерживать дип әйтим инде. Аларның да максаты шушы юнәлешне регионнарда кертеп җибәрү. Безнең белән укыган тифлокомментаторларда берәм шушы тифлокомментарий регионнарга да тарала башлады. Безнең менә күптән түгел генә Екатеринбургта шундый спектакль үтте, Петербургта үтте һәм башка регионнарда да үзе менә киләчәктә Красноярскта булырга тиеш шушы көннәрдә берничә көн алдарак. Менә шушы эшне без шулай башлап эшлибез инде. Башка милли республикаларда бармы алар? Менә Башкортта, Тывада, Якутта, башка. Аларда юк әле. Бу татарларда гына бармы? Рустам кала. Татарстанда әлегә беренче без. Спектакльләрдә Башкортстанда тифлокомментаторлар, милли тифлокомментаторлар. Профессиональ юк. Профессиональ Безнең татарда гына бар. Әлегә. Һәм безнең менә бу шушы милли телдә тифлокомментарий кертүдәген Россиядә беренче булды әле. Именно спектакльләрдә, кинолар андый тәҗрибә бар. Менә бу тифлокомментарий ул ничек әзерләнә? Ул сез башта спектакльне бер тапкыр карыйсызмы, сценарийын укыйсызмы, ничек әзерләнә аның механизмын? Без башта инде театрга шулай тәкъдим белән чыктык. Театр безгә аларга рәхмәт. Ачык булганнары өчен безнең белән диалогка. Алар миңа видеоны бирделәр. Мин видео буенча эшләдем. Алдан әзерләнә тифлокомментарий сценарий һәм шушы видео буенча алдан әзерләнә. Шулай тифлокомментарий, әле тифлокомментарий булырга тиеш. Ул инде пилотаж дип әйтергә була. Син карыйсың да, караганны сразу комментарий ясап тагын барасың. Спектакльдә алай әзерләнеп булмый, чөнки спектакль тере процесс ул. Алдан башта текст әзерләнә безнең. Мин менә сценарийга үземнең аңлатмаларымны язып, шулай итеп эшләдем алдан. Һәм барыбер әле ул спектакльгә килгәч тәген башкача уйналырга мөмкин. Анда барыбер әле ул редакцияләнә. И шулай ук булганда дагы реакция ясап, аны шулай үзгәртергә кирәк булачак. Әзерләүгә караганда, әзерләү өчен 2 атна инде ул иң кысан срок. Берәр ай ярым вакыт кирәк. Шулай спектакльне, мәсәлән, 1 минутлык вакытны дагы яңадан күчереп, берничә тапкыр карап эшләнә. Чөнки әле безнең монда татарча дагы бераз, минем татар теле үземнең туган телем булгач, миңа бу өлкәдә эшләү җиңелрәк тә булыр дип уйлаган идем мин. Чөнки безнең әле татар теленең үзенчәлекләре дә бар. Татар теле ул безнең образлар теле. Парлы сүзләр күп безнең татар телендә. Монда кайсы аны бит кыска гына әйтеп шушы пауза эчендә дәгән өлгерергә кирәк. Шуак барлык паузаларны дагы тутырып бетергә ярамый, чөнки ул сюжет өчен аны бит режиссер бирә, нәрсә өчендер бирә. Ул сюжет өчен бик кирәкле паузаларда булырга мөмкин. Менә шулай итеп эшләдек инде без, но барыбер әлбәттә аны башта репетициядә карасаң дагы яхшырак булыр иде. Безнең репетицияга мин мәлеләг алмадым, и спектакль безнең бер генә тапкыр. Айга менә ул репертуар мәсьәләсе дигән Марсель әйтте, берничә тапкыр күрсәтергә. Безнең әле театрларыбызда репертуар да бик бай.
Чөнки ул килмешәк менә ул айга бер генә тапкыр күрсәтелә бу ай. Барыбер әле эшләнгән, минем эшләнгән ул тифлокомментарий, әле ул редакцияләнәчәк. Торган сайын яхшырып барачак. Менә безнең Мәскәү театрында булганда без анда практика үттек. Безгә күрсәттеләр, аларның язып сызып бетелгән, барыбер ул үзгәртелә. Барган сайын чөнки тере процесс, спектакль. Күз аллау өчен нинди дә булса бөтенебезгә дә билгеле берәр эпизодны сурәтләргә мөмкинме яки бу мөмкин эш түгелме? Хәзер, наверное, хәзер пока булдыра алмам. Элдермештән Әлмәндәрдәге берәр эпизодны бөтенебез дә белгән. Мөмкин түгелме? Спектакльләргә килегез. Шунда күрерсез, ишетерсез. Әйтеп бит кеше сәхнәгә пока менә бу ел аннары карарга кирәк. Анда мин хәзер просто хәбәрдар түгел, мин сезгә төгәл информация бирә алмыйм кызганычка каршы. Анда техник моментлар бар, зур сәхнә өчен. Менә әйттем бит, без ике телгә хәзер тәрҗемә итәбез. Аның өчен ике каналы бар. Өченче канал кирәк. Менә тифлокомментарийлар өчен өченче канал булдырырга кирәк. Ул мөмкин аны эшләр була, ләкин аның өчен күпмедер көч түгәргә кирәк һәм андый үзгәреш булса да ул сезоннар арасында булачак. Без ял иткәндә, әлбәттә. Хәзер сезон барышында аны бер ничек тә үзгәртеп булмый инде хәзер. Чөнки аның өчен теге туктатырга кирәк репертуарны, һәм башка. Тора бара килербез аңа без. Монда ашыкпаска да кирәк, монда карарга кирәк, менә ничек барыр, күзәтергә бераз кирәк хәзер. Безнең өчен бит ул безнең өчен дә бит ул ниндер яңа бер матур мизгел булса да, яңа сынау, яңа эксперимент. Ничек кабул итәрләр менә начар күрүчеләр. Гомумән менә алганда монда күп нәрсәләр турында уйларга кирәк. Уйларбыз әле. Вакытыбыз бар әле алгачкы. Проблемалар күп була әле. Бар инде. Ансыз булмый инде яңа башлаган эшне гел шулай була ул. Һәм истәбе шуны әйтәсе килә, әле башлап җибәргәндә эксперимент рәвешендә менә шушы кичкенә залда эшләргә булдык. Һәм менә Кариев театрында тамашачылар тулы идеме? Һәм монсында ничек көтелә? Тамашачылар безнең йөриләр, бу юлы бит инде шулай ук анда Кариев театрында да дәвам итәчәк. Әлегә Эдвардның гаҗәеп сәяхәте барачак яңа елга, декабрьгә хәтлек. Аннан соң инде киләчәктә тагын карарбыз. Теләп йөриләр, менә бу елдагы ачылышта булдылар безнең күрмәүчеләрдән тыш безнең бит әле максатыбыз менә җәмгыятькә күрсәтү, сөйләү, безнең үзебезнең филиалларыбызга, безнең ул көнне семинар үтте, семинарга килгән безнең филиаллардагы хезмәткәрләребез барып карады. Шулай ук республикада инклюзив практикалар буенча укытучылар килеп карадылар. Бу көнне карап баралар, менә фикерләрнең берсеннән дә анда безнең бер апа килгән иде. Фикерләрне без җыябыз. Аның әйтүе буенча мин менә башка вакытта киләдерим, монда ди карыйдырым, кайсы бер вакытта йоклап та китәм ди. Менә бу юлы бу тифлокомментарий миңа йокларга бирмәде, мин ахырына хәтлек карадым дип шундый фикерләрдәген бар. Безнең фикерләрне шулай ук куеп барабыз, үзебезнең социаль челтәрдә безнең битләребез бар, библиотеканың, китапханәнең. Безнең яңалыкларыбызны шунда дагы яктыртып барабыз. Әгәр дә безнең бу темага сезнең интересыгыз булса инде, шулай шунда күзәтергә була. Рәхмәт. Һәм менә форсаттан файдаланып, мин башка темага әйтим иде. Наил Ибрахимович ярдәме белән безнең менә интернет сайтында сөйләм синтезаторы эшли башлады. Тәлгат синтезаторы сайттан мәгълүматларны укырга да мөмкин булачак. Форсаттан файдаланып, сезгә рәхмәтемне белдерәм. Безнең синтезаторны куйган өчен бик зур рәхмәт, безгә алар бик шат. Бик шат. Бик әйбәт эш ул. Ул безнең күрмәүчеләргә дә түгел, өлкәннәр дә, ниләр дә бик яраталар бу синтезатор, чөнки бөтенесе күреп бетерми бит, начар күрүчеләр дә бар, мондый кешеләр дә
проблемалар көру бойынша аларга да бик файдалы нәрсә ул синтезатор. Аннан соң кайсы бер кешеләргә бик файдалы бит ул нәрсә синтезатор. Киләләр яңа кешеләр татарча телиләр өйрәнергә. Бу синтезатордан тыңлап, алар әйтәләр, менә бездә әйтемнәүләребезне, ниләребезне шулай итеп үзебезне эшкәртәбез, телебезне нитәбез, чистартабыз диләр. Шул синтезатор белән файдаланып. Ул эшне алай эшләгән өчен, синтезатор куйган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә.